Халкыбызның яраткан җырчысы, кабатланмас тавыш иясе, Татарстанның от казанган артисты Тахир Якупов иҗаты беркемне дә битараф калдыра алмый. Аның истәлегенә багышлап Тахир Якупов исемендәге татар җырын башкаручылар арасында беренче республика фестиваль бәйгесе башланды. Бәйгедә кемнәр катнаша ала? Гаризалар кайчанга кадәр кабул ителә? Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә әлеге фестивальне оештыручыларның берсе продюсер Җәүдәт Гыйльманов таныштырыр. Җәүдәт абый, хәерле иртә. Хәерле иртә Гөлназ, хәерле иртә телевизор караучыларга. Татар халкының рухи дөньясында менә шундый зур яңалык, матур зур вакыйга көтелә. Тахир Якупов исемендәге җыр фестивален оештыру шундый зур эшкә алынгансыз, изге эшкә алынгансыз. Җәүдәт абый, әйдәгез менә оештырудан башлыйк, идеясеннән башлап китик әле. Без Теләче районына чыккан беренче кеше шулай җыелышып уйлаштык та Тахир Якупов танылган, бөтен татар дөньясына танылган җырчы, үз вакытында ничә еллар эшләгән сәнгатьтә. Бүген көндә аның исемен онытып баралар. Аның яшьләр күбесе белми дә кем ул Тахир Якупов. Шуңа күрә без уйлаштык та, нишләп менә Тахир Якуповның фестивален оештырмаска, аның җырын, аның җырларын, аның турында сөйләп, аның турында тамашачыларны яңадан аның белән таныштырырга дип инде менә шундан башланган әйбер менә бу фестиваль инде. Җәүдәт абый, фестиваль менә анда кемнәр катнашачак һәм ничек катнашырга кирәк, нинди шартлары бар? Ну, беренчедән башлыйк 15 яшьтән башлап иң олы яшькә хәтле инде. Безнең анда 15-тән 25-кә хәтле бар, и 25-тән өлкәнгә хәтле инде. Анда безнең теге чикләр юк. Безнең 2 номинация була. Белем булган хәвәскәр җырчы. Аларны бит бутап беренчектә булмый. Шуңа күрә без шулай теге бүләргә булдык. Катнашырга теләүче кешеләр, алар интернетта табалар. Якупов Фест дигән приложение бар. Сайт бар, шунда табалар, шунда бөтен әйбере бар. Гариза тутыралар. Гаризаны тутыралар. Бер җырны үзе теләгәнне ала, нәрсә җырлый ул, бер җыр менә анда булган татар Тахир Яковның җырларын сайлыйлар да, шуны җырлыйлар. Шул җырлаган җырларны алар төшерергә тиешләр видеога, телефонга төшерәләрме, камерага төшерәләрме, и безгә җибәрергә менә бу гариза белән бергә инде. 21 августка хәтле без материал җыябыз, җырлар җыябыз. 25-26 август көнне инде анда үзе конкурсы була һәм 26-сында була инде гала концерты августта. Оештыручыларның берсе әлбәттә инде сез һәм менә тагын оештыручыларга да тукталып китик. Равил Насибуллин, ул иске жюри клубның мөдире. Өченчесе безнең Алмаз Миргаязов, Китап ФМның җитәкчесе. Без эш кеше инде. Безнең эшебездә Теләче районга катнашабыз бар инде. Менә шуңа күрә без район өчен тырышабыз инде. Тел әйтә алмаган җыр әйтер дигән безнең халкыбыз инде менә Тахир Якупов кебек кабатланмас тавышлы җырчының исемен, аның җырларын халыкка кайтаруда сезгә әлбәттә барлык оештыручыларга зурдан-зур уңышлар телибез. Хәерле сәгатьтә башланган эш булсын.